Эфирден алыклар вакыты студияда Алсын Риева исәнмесез. Бүгенге чарылышның төп темалары. Хуҗалыкта файда китерердәй тракторлар, үзйөрешле машиналар. Ширмешәндә үз куллары белән техника ясарга яратучы халык җыелды. Это не трактор, это самолет. Все делает. Пашет, сеет, боронит. Каләм тирбәтергә яратучылар. Бөгелмәдә Моңсар әдәби берләшмәсе юбилейын билгеләп үтте. Яңа шигъри китабыбызны Моңсар иҗаты дип аталган китабыбызны бастырып чыгару турында хыяллана. Танылган музыкант Әлмәттә Библионефть креатив киңлегендә остахана узды. Мин скрипкада 5 ел укыйм. Мастер-класслар бик кызыклы һәм әйбәт. Шүпчарны сортларга айыру, батарея, лампаларны дөрес утилләштерү һәм яңа агачлар утырту. Бу һәм башка экологиягә бәйле темалар балалар рәсемнәрендә чагылыш тапты. Татнефть компаниясенең балалар күзлегеннән офиста ресурсларны саклау бәйгесе иң беренче чиратта балалар рәсемнәре аша өлкәннәргә экологик идеяләрне җиткерү өчен ясала. Узган атнада Татарстан нефтенең 60 елгы исемендәге шәһәр паркында оештыручылар нәтиҗәләр ясап, җиңүчеләрне бүләкләделәр. Табигатны саклауга юнәлдерелгән бәйгедә 95 бала һәм яшүсмер катнаша. Эко-рәссамнар исеменә бары тик 12се лаек була. Бүген оештыручылар аларга махсус бүләкләр тапшыралар. Яшь рәссамнар 4 төрле категориядә катнаша. 7 яшькә кадәрге мәктәпкәчә яшьтәге балалары, кече, урта һәм өлкән сыйныф укучылары. Лаура Рафикова ресурсларны нәтиҗәле файдалану темасын чагылдыра. Мы, как родители, Без әтиәнисе буларак шулай бу бәйгегә үз өлешебезне керттек. Рәсем идеясе турында фикер алыштык. Сүз уңайыннан идеяләр күп булды. Әмма кызганычка каршы бәйгегә бар тик бер рәсем генә җибәрергә ярый иде. Лаура кешеләрнең шикләнгән ресурсларны рациональ файдаланмавы аркасында юлый торган планетаны ясады. используют те ресурсы, которые ограничены. Там были, что надо сохранять тепло, воду, что нельзя очень сильно включать, и что надо беречь тепло. Балалар үз эшләрендә су, электр энергиясен, җылылыкны экономияләү, икенчел чимал куллану, шүпчарны сортларга айыру һәм башка темаларны ачам. Нарисовал он Минем улым Каракүз балалар бакчасына йөри. Анда алар төркемнәре белән шушы темага рәсем ясый. Мине баланың барысына да сак карарга кирәк икән аңлавы шатландыра. Мондый бәйгеләр кирәк һәм мөһим дип саныйм. Хәзер ул өйдә безнең арттан ут сүнгән микән дип тикшереп тә йөри. когда она не нужна, дома он тоже ходит за мной, выключает, за всем этим, в общем, следит. Һәр яшь категориясендә иң күп тавыш җыйган 3 эш билгеләнә. Оештыручылар балалар иҗаты аша экология мәсьәләләренә игътибар җәлеп итү мөһим иде ди. Бәйге табигать ресурсларына сакчыл мөнәсәбәткә һәм ресурсларны экономияләргә өйрәтә. Глазами детей, словами детей. Балалар күзлеге аша, аларның сүзләре аша әтиәнләргә бу күбрәк йогынты ясаячак. Балалар хәзер үзләре дә ресурсларга сакчыл мөнәсәбәттә. Әтиәнләр артыннан тикшереп тә торалар. Минемчә, бу күбрәк гаилә эчендә дөрес агитация булып тора. Как агитация, правильная агитация в семье. Истәлекле бүләкләрдән тыш, иң яхшы эшләр авторлары ресурсларны саклау темасына социаль видеороликта катнашу мөмкинлеге алачак. Бик җиңүнең 80 еллыгына һәм ватанны саклаучылар елына багышлап, күршебез Ширмешәндә Алтын куллар 2025 исемле күргәзмә оештырдылар. Анда җирле кулибиннар, ягъни мәсәлән, үз куллары белән техника ясарга яратучы халык җыелган иде. Араларында хуҗалыкта файда китерердәй тракторлар, үзйөрешле машиналар да бар. Алтын куллы осталарны нәрсә канатландыра? Бу хакта тулырак Рәдифә Нугманова материалында.
Ширмышан үзәгендәге мәйданда унлап техника, тракторлар, байклар, кар машиналары, барысының да үз авторлары бар. Күргәзмәне оештыру идеясе Ширмышанлы Ленар Гарифуллинныкы. Ул туризм һәм автомотоспортны үстерү буенча коммерцияле булмаган Яңарыш автоном оешмасы җитәкчесе. Алдан таратылган игълан буенча күргәзмәгә күрше район төбәкләрдән дә катнашучылар килгән. Араларында безнең хезмәттәшебез Вадим Тарасов та. Соңгы арада техниканы сүтеп җыю белән мавыккан Вадим шулай итеп үз улларында кызыксыну уятырга тели. Ни дисәң дә егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Күргәзмәне район башлыгы Рамил Айбатов та күреп китте. Тантаналы ачылыштан соң ул оста куллы агайларга рәхмәт әйтеп, районда узган беренче күргәзмәне Бөек Ватан сугышында катнашкан техника йөртүчеләргә багышлавын ассызыклады. Кто-то делает самодельную технику для того, чтобы облегчить свой труд в огороде, в хозяйстве, а кто-то делает и занимается этим делом для души и тратит на это очень много своего свободного времени. Я рад, что в нашем районе есть тоже талантливые такие люди. Төймәт авылыннан әтиле улы Наил һәм Рамил Галимовлар алып килгән мини-трактор хуҗалыкның төп ярдәмчесе. Это не трактор, это самолет. Все делает. Пашет, сеет, баронит. Хәер, катнашучыларның күпчелеге күргәзмәгә алып килгән тимер атларын үзләренә ярдәм максатыннан эшләгән. Самар өлкәсе Шантала районы Сәлей авылыннан килгән Алексей Иванов та шулай ди. Собирал вот свой трактор самодельный. Собирать начал в 2008 году. Но запчасти, конечно, находилось и с металлома, и везде все искал. И до сих пор еще строится. Трактор называется «Тигр». Хозяйство всегда пригоден. Остакуллар яңа техника җыю өчен башлыча икенчел чимал куллана. Мисал өчен Ширмышан авылы егете Марсель Галәветдинов та үз ярдәмчесен металл калдыклар җыю базасыннан алынган частьләрдән җыйган. Моя самодельная техника, название его «Могучий». Что можно по нему сказать? Все сделано из металла того, который сдает, как он? Сбор металла, в общем. В основном УАЗовские детали. Күргәзмәдә катнашкан һәркем үзенә файда ала алды. Берәүләргә яңа идея ошаса, икенчеләре исә оста куллар белән аралашудан илһамланып кайтып китте. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Моңсар әдәби берләшмәсенә 40 яшь тулу уңаеннан оештырылган әдәби-музыкаль кичә булып узды. Чарада каләм тирбәтергә яратучы бөгелмәлеләрне олладылар. Аларның шигырьләрен тыңладылар. Чарада безнең төркемдә булып кайтты. Моңсарлылар күпләргә үрнәк. Алар телне саклауга, тарихны барлауга үз өлешен кертә. 1985 елда оешкан берләшмә бүгенге көндә дә үз дәрәҗәсен югалтмаган. Ул 30дан артык каләм тирбәтүчене берләштерә. Хикәя, эссе, шигырь остазлары киләчәккә планнар корып яши дип сөйли әлеге әдәби берләшмә җитәкчесе. Без 7 басмада Моңсар әдәби берләшмәсенең шигырьләрен бастырып чыктык. Безгә бу өлкәдә инде Әлмәт язучылар берлеге һәм нефтчеләребез ярдәм итте. Бу соңгы елда без Моңсар әдәби берләшмәсендә шигырь һәм хикәяләр язган кешеләрнең зур материалларын җыябыз. Алла бирсә, бик зур хыялыбыз үзебезнең яңа шигъри китабыбызны, Моңсар иҗаты дип аталган китабыбызны бастырып чыгару турында хыялланабыз. Чарада бакыйлыкка күчүче авторларында искә алдылар. Рәшит Музафаров, Сәлах Шарипов, Дамир Асылов, Фахима Авзалова, Мәхтүм Мустафин һәм башкалар. Оешмага нигезне Бөгелмә авазы редакторы Мәхтүм Мустафин сала. Аның тормыш иптәше Әлфия ханым Мустафина ул елларны аерым җылылык белән искә төшерә. Мәктәпләр белән бергәлектә балаларга туган телебезгә, туган илебезгә һәм шигърияткә мәхәббәт тәрбияләү. Рәхмәт яусын шушы әйберне үткәрүчеләргә, шушы чараны, шушы кичәне үткәрүчеләргә, анда бигрәк тә менә шуның балаларының булуы сөендерә. Сәхнәгә бер артлы мәктәп укучылары чыгып, шәрәфле каләм остазларының шигырьләрен укыды. Язның янап торган көне, бәхетле аяз күге.
Кабатлана тик бер сүзләр. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Укучылар һәм укытучылар шигырь һәм хикәя язучыларның әсәрләрен генә укып калмады. Алар турында бәйнә-бәйнә автобиографияларын сөйләде, казанышларын барлады. Меңсар әдәби берләшмәсенең җитәкчесе Флора Валиевна турында бүген без чыгыш ясаячакбыз һәм аның шигырьләрен укып китәчәкбез. Без аңа бик рәхмәтле. Ул безгә бик зур терәк. Ул безгә бик ярдәм итә. Сәхнәдә яшь язучылар да чыгыш ясады. Өлкәннәр эзеннән яшь буын үсеп килүе дә шатландыргыч вакыйга дип әйтә олы яшьтәгеләр. Бу киләчәккә өмет, телне үстерү һәм аны саклап калу белән бәйле. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сарайында «Притяжение музыки» исемле 5-нче халыкара фестивален ачу концерты узды. Уртак программаны Татарстан Республикасы Яшьләр симфоник оркестры һәм Нота Әлмәтнең яшьләр оркестры тәкъдим итте. Аның сәнгать җитәкчесе һәм дирижеры Игорь Ежов. Коллектив составында Казан, Зеленодольск, Әлмәт, Азнакай, Түбән Кама, Ярчаллы, Лениногорск шәһәрләреннән катнашучылар бар. Нефтче мәдәният сарае залында музыкантлар һәм классик музыканы яратучыларына түгел, сәнгатькә һәм гүзәллеккә битараф булмаган кешеләр дә җыелды. Республиканың көньяк-көнчыгыш скрипкачылары танылган музыкантларда өйрәнү мөмкинлегенә ия. Шулай май ялларында Библия-нефть креатив киңлегендә «Притяжение музыки» исемле 5-нче халыкара фестиваль кысаларында яшь талантлар өчен скрипка буенча остаханә узды. Аны Римский-Корсаков исемендәге Санкт-Петербург дәүләт консерваториясенең урта махсус музыка мәктәбе укытучысы Александра Коробкина үткәрде. Халыкара фестиваль кысаларында концертлар гына түгел, төрле остаханәләр, иҗади очрашулар, лекцияләр һәм башка чаралар да каралган. Катнашучылар солистлар белән аралашып, аларның осталык серләрен белә ала. Санкт-Петербург филармония җәмгыяте солисткасы Александра Коробкина Россиядә һәм чит илләрдә уздырыла торган халыкара фестивальләрдә даими катнаша. Күп кенә Россия һәм чит ил авторларының әсәрләрен беренче тапкыр башкаручы булып санала. Остаханә барышында ул сул һәм уң кулларның дөрес куелышына зур игътибар бирә. Бу скрипкада уйнарга өйрәнә торган музыкантлар өчен мөһим этапларның берсе. Алардан кала, мондый дәресләр педагоглар өчен дә зур файда китерә ди Александра Коробкина. Это взгляд с другой стороны. У нас у всех, у меня тоже есть. Бу читтән башка караш. Һәрберебездә шул исәптән миндә дә ниндидер без игътибар итми торган зоналар бар. Без иң беренче чиратта үзебез өчен мөһим булган әйберләргә карыйбыз. Ә шул ук вакытта даими кабатлана торган хаталар ясарга мөмкинбез. Мин бу балаларга гомумән башка караш белән карыйм. Шуңа аларда башка эшлисе булган зоналарны күрәм. Шуңа мондый остаханәләр укытучылар өчен дә бик мөһим. Посмотреть на ситуацию с другой стороны. Александра Коробкина яшь музыкантларга кулларны тиешенчә тоту һәм килеп туган кыенлыкларны җиңеп чыгу буенча кыйммәтле киңәшләр бирде. Тавыш чыгару сыйфаты һәм интонация үстендә эш алып барылды. Ми, фа, соль, ля, полтон между третьим и четвертым. Здесь до, ре, ми, фа, полтон между первым и вторым. И делаешь все то же самое. До, ре, ми, фа, фа, ми, ре. Потом можно там, не знаю, до, ми, ре, фа. Нозиля Шәйхетдинова Азнакай районыннан килгән, 5 ел скрипкада уйный. Остаханәдә колыбельная әсәрен башкарды. Мин скрипкада 5 ел укыйм. Мастер-класслар бик кызыклы һәм әйбәт. Там было одно место, где там было не очень удобно переходить в позицию, и она мне показала, как будет удобнее. 4 сәгать бер сулышта узды. Остаханә яшь скрипкачыларда һәм укытучыларда зур кызыксыну уятты. Колабызда апрель азагында башланган Ю-17 чемпионнар кубогы дип исемләнгән хоккей буенча Россия беренчелеге тәмамланды. 10 көн дәвамында Россияның һәм Белоруссиянең иң көчле яшүсмерләре ярышларның төп трофее өчен көрәште. Соңгы уен көнендә узган 4 матчтан соң турнир таблицасында командаларның урыннары билгеләнде. Соңгы уен көнендә Нефтяник хоккей әзерлеге үзәге аренасында 4 матч уза. Мәскәүнең Спартак һәм Омск шәһәренең Авангард командаларының бронза өчен көрәше мавыктыргыч уеннарның берсе була. Аз гына аерма белән башкала спортчылары җиңү яулый. Исәп 3-2. Мәскәү уенчысы Михаил Кромберг кешеләрнең тигез булуын билгели. Авангард агрессивно играли. У
нас психологически было тяжело с ними играть. Ну так, в принципе, такие же ребята, как и мы, техничные тоже. И играют агрессивно, активно, плотно. Поэтому команда хорошая. Әлеге вакытта минем артымда Акбарс Нефтяник һәм Салават Юлаев командалары уйный. Егетләр беренче урын өчен көрәшә. Алар салкынбызда кайнар уен күрсәтә. Матч уртасына кадәр хуҗалар клуб тотучылар ролендә генә була. Беренче период 1-1, икенчесе 2-2 исәбе белән тәмамлана. Өченче период иң дулкынландыргыч булып чыга. Акбарс Нефтяник командасы уңышны үз ягына күчерә һәм уенны 4-3 исәбе белән тәмамлый. Мы шли весь сезон к этому. Еще с лета, можно сказать, мечтали об этом. Сегодня вышли одной командой и получилось победить. Хороший турнир. Сейчас я чувствую опустошенным очень сильно, потому что игра хорошая, но чуть-чуть не повезло, не забили свои моменты. Чуть-чуть там судьи им помогли даже. Но будем настраиваться на следующий сезон и будем побеждать. Финал матчыннан соң ук иң яхшы хөкемдарларны, турнирның иң яхшы уенчыларын һәм призер командаларны хөрмәтләделәр. Хоккей – это спорт номер 1 в Республике Татарстан. И очень важно, что... Хоккей Татарстан Республикасында иң популяр спорт төре. Моны испатлап безнең бозда командалар тагын бер тапкыр югары осталык күрсәттеләр. Бүген җиңелүчеләр һәм җиңүчеләр юк. Бу беренче чиратта безнең бөек Россия хоккеен үстерү өчен эшләнә. Сегодня нет проигравших победителей. Это все делается ради развития нашего великого российского хоккея. Üçüncü урынны Мәскәүдән Спартак командасы ала. Икенчедә Уфадан Салават Юлаев. Җиңүче булып Әлмәттән Акбарс Нефтяник командасы таныла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.